Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Мен Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне тели. Һәр чәршәмбе безнең телеканалда уйнагыз гармуннар тапшыру эфирга чыга. Бу гади тапшыру түгел, бу сәяхәт тапшыруы. Татарстанның ат казанган артисты, Казан дәүләт мәдәният институты мөгаллиме Наил Сәгъдиев белән без сезне авыл районнарыбызда гомер итүче үзешчән гармунчыларыбыз, җырлы-моңлы халкыбыз белән таныштырабыз. Бүгенге сәяхәтебез дә күңелле булыр һәм сезгә ошар дип ышанабыз. Сәлам! Хөрмәтле тамашачылар, эфирда уйнагыз гармуннар тапшыру. Һәм бүген без Апаска юкытабыз. Киттек! Апаска асфальт юлданда һәм менә шулай су ашада барып булайкан бу сирне миңа Наил ачты. Без бүген паром белән юлны кыскартырга уйладык. Assalamu alaykum hürmetli millettäşler. Исәннәрмесез? Татарстаныбызның бик матур бер пычмагына урнашкан, тау ягы иле булып саналган, эшкә уңган, батыр булган, шул ук вакытта җыр, моң сөюче халкы белән еракларга дан тоткан, гөл бакчага тиң гүзәл Апас төбәгенә рәхим итегез. Ой, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Һәм дә инде бары тик безнең Апас районына гына хас булган татар халкының милли ризыгы юкадан авыз итегез. Менә бит, юканы әле беренче ашау. Безнең апаслар бик тә яратып пешерәләр аны. Һәрбер килгән кунакны әлбәттә инде без юка белән сыйлыйбыз. Бик тәмле, телеңне йотарлык. Хөрмәтле телевизор караучылар, без Апасның нәкъ үзәгендә һәм сәяхәтебезне без тарихи урыннан башлыйбыз. Апас районы туган якны өйрәнү музееннан. Һәм безне мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Хасиб улы Мингазиев үзе каршы ала. Исәнмесез? Исәнмесез. Хош киләсез, хөрмәтле дуслар, Апас җирлегенә. Апаста гармунчылар күпме соң? Безнең Апаста гармунчылар бик күп. Менә шулар буенча да инде таныштыру өчен мин инде хәзер сезне очраштырасым килә. Апас туган якны өйрәнү музее директоры Нагманов Рамис Усман улы белән. Әйдәгез, рәхим итегез музейга. Яхшы, рәхмәт. Рәхәтләнеп бисезләр дә килеп китте. Бик зур рәхмәт сезгә, Рамис абый. Бу кибит шабата ки дип әйтәләр, моны ярмәк вагы дип әйтәләр, әйме? Без хәзерге вакытта туган якны өйрәнү музеенда, миңа монда шабата гына җитми, рәхәтләнеп биргә. Ансын табып була, ансы беренче рәсемдә тора. Яхшы, алайса табырбыз. Рамис абый, карагыз әле, менә әйттеләр сездә гармунчылар күп. Шулаймы ул? Инде безнең Апас шактый борынгы вакытлардан бирле килә.
Аның Апас районы булып формалашкан 1930 ел, әмма ләкин аңа кадәр чорларда да безнең төбәкләрдә гармончылар бихисап күп булган. Шул гармоннан башка мәҗлес үтмәгән, гармоннан башка тамаша үтмәгән, алар инде безнең күңелне күтәрүшендә моңлы бер инструментлар булып торган. Үзегездә шул кадәр матур итеп уйныйсыз, Рәмис абый, кайчан өйрәндегез? Сез шулай оста уйнарга һәм нинди гармонның кайсы төрләрендә уйный беләсез? Музыкаль семьяда дип әйтгәндә, гаиләдә тәрбияләнгән кеше, әти биюче, әни җырчы иде инде. Шуңа күрә безнең 10нчы бала буларак, минем бөтен абыйларым, апаларым гармонда уйный белгәннәр. Шуңа күрә миңа ул ширҗык карыны күрәсең. Һәм шулай итеп мин менә баян, аккордеон, тальян, хромка һәм менә шушы Саратовский гармоннарда да уйный белә торган кеше инде мин. Булардан башка тагын 10 төрле музыка кораллары, кубыз, курай, гитара, балалайка һәм башкалар. Шуңа күрә дә инде иң якыны әлбәттә миңа гармон. Гармон инде ул бәләкәй чагыннан ук мин шулай мәҗлесләрдә чакыра торганнар иде. Күңелне күтәрер өчен бит татар халкы инде җырсыз-моңсыз булмаган. Шуңа күрә дә бу әйбер миңа якынрак. Шуңа күрә дә менә музейда да безнең бу музыка коралларының төрләре шактый күп һәм экспозициядә сакланалар. Инде 7нче ел рәттән Апаста район күләмендә гармон моңы йөрәк җыры фестивале уза. Быел анда 60лап иң оста гармончы катнашкан. Иң яшь гармончыга 6 яшь, иң өлкәненә 80. Быел гармон моңы йөрәк җыры фестиваленең гран-при иясе Апас районы Күкшем авылыннан Рамил Бикмучев.
гармунга мәхәббәт ничек уянды сездә? Яш чагымнан 20 мыңга гашык булдык инде. Шуңа күрә уянылгандыр дип уйлыйбыз инде. Гаиләгездә, нәслегездә уйнаучылар бармы? Бар. Кемнәр уйный? Әтием уйный, абыем уйный, апам җырлый. Барыбыз да уйныйбыз да, барыбыз да җырлыйбыз да. Димәк, әтия нигез өйрәтте инде сезгә, әйме? Әйе. Талант деген булырга тиеш. Һәрберебездә талантың булса, уйнап та була, җырлап та була. Шунлыктан өйрәнелгән инде ул безнең. Сәнгать кешедән шәхес ясый. Апас төбәге безгә калфаклы сандугачыбыз, моңлы сандугачыбыз Сара Садыкованы бүләк иткән як. Һәм хәзерге вакытта без Сара Садыкова исемендәге балалар музыка мәктәбендә дәресне карап китик әле. Афәрин, шул кадәр матур итеп уйнадыгыз балакайлар. Чынлап та менә Фатих абыйгызның күзенә генә карап торасыз. Менә үземдә янда гармун яисә тальян булмады. Мин дә кушылып уйнар идем, тик уйный белмим шул. Чөнки минем Фатих абыйгыз кебек укытучым булмады. Фатих абый, менә сөйләп китегез әле. Чынлап та шундый кечкенә балаларны ничек иттереп, матур иттереп уйнарга өйрәткәнсез. Беренчедән исәнмесез, без сезне бик шат үзебезнең сәнгать мәктәбендә күрергә. Инде балаларга килгәндә, мин үзем дә инде шушы музыка мәктәбен бетергән. Бала вакытында иң беренче чыгарылыш укучысы. Инде аннан соң Казанда укып кайтып, шушында 40 ел артык эшләп киләм инде бер урында инде. Инде шушы дәвердә бик күп кенә балалар булды инде, укып чыктылар. Кайберләре инде шушы сокмактан китүчеләр дә бар. Вот, инде өметләнеп торабыз, менә бу җегетләр арасында да берәрсе, бер-икесе, может быть, барып инде укуны дәвам итеп, кире үзебезгә әйләнеп кайтырлар дип. Шулай, бик дөрес әйтәсез. Менә күреп торам, өметле егетләрегез чынлап та бик күп таныштырып китегез әле егетләрегез белән дә. Сезнең янда утыра безнең Шагиев Инзил, инде 5нче ел укый ул, быел бетереп чыгарга тора. Инде бу ике егетебез Сәлимуллин Сайдаш уртада, Халиуллин Инсаф, булары 4нче ел укыйлар инде. 4нче ел укыйлар. Булар баянда Курайда да өйрәнәләр һәм безнең инде тальян гармоны, аннан соң ике рәтле гармон бар, анда да өйрәнергә тырышалар. Үзләреннән күренеп тора, омтылыш бар. Менә Фатих абый әйтегез әле, чынлап та менә кечкенә булып киләләр бит инде балалар. Һәм менә аларда үзебезнең халкыбызның иң кадерле уен коралына мәхәббәт уята алырга кирәк бит. Менә бу ничек иттереп, бәлки безгә серләре белән бүлешеп китәрсез. Инде балаларны өйрәтергә беренчедән үзләрендә бик каты теләк булырга тиеш. Менә бу балаларда Аллага шөкер инде ул нәрсә бар, теләк дигән нәрсә. Икенчедән түземлек, аларга да үзебезгә дә бигрәк тә беренче елларда инде. Вот. Аннан соң шулай
тәртипкә салыналар инде, ките-ките шулай өйрәнәләр. Үзегезгә шыймысың, егетләр? Алга таба менә кайсыгызның баянчы буласы килә? Бармы? Баянчы, гармунчы булырга теләк булучылар. Бәлки менә телевизорлардан күрәсез бит инде, матур иттереп безнең җырчылар янына килеп чыгалар, менә шулай баянчыларыбыз рәхәтләнеп матур итеп уйнап торалар. Инзил, Инзил абысына карый әле. пока уйламадың әле ул турыда. Ну ярар, профессионал баянчы булмасаң да, үзең өчен бик Үзең өчен иң матур шөгыль инде, сезнең өчен дә егетләр. Һәр вакытта да татарча әйтсәк инде, күңел тулган чакта күңелне юатырга баянны аласыз да, күңелләр йомшарып китә. Шулай бит. Бик дөрес сүзләр, чынлап та менә шушы хисләрне уята да алырга кирәк бит әле балаларда, һәм сез моны 100% шулкадәр рәхәтләнеп, яратып башкарасыз, Фатыйга абый. Чынлап та бик зур рәхмәт сезгә менә бу хезмәтегез өчен. Әйтергә кирәк, менә бу фидакар хезмәт. Дөресен әйтергә кирәк, һәм моның алдында сезнең алда без чынлап та менә укытучылар көннәре бит әле бу айларда. Шуңа күрә баш уябыз, әйе. Рәхмәт, рәхмәт. Сезгә егетләр әлбәттә инде уңышлар һәм инде алга таба да менә шулай абыегызның сүзен тыңлап, бик оста, матур, бәлки әле Татарстанның ат казанган гармунчылары булырга язсын сезгә, ярыймы? Өметләнеп калабыз. Так, Гайнутдинов Камил. Нәрсә? Казан Дәүләт мәдәният институтында уку елларыңны искә төшерәйекме? Аның чиләсе юкмы әле Фәрдүш? Әле укып кына бетердем бит. Әле укып кына бетердем. Ярар, алайса әйт әле миңа, бу Юпитер баян кайчан ясалган ул? Бу баянны 1903 елда Петр Серлегов дигән мастер ясый. Аны ялгышмасам, Орландо Титаренко дигән исемләнгән баянчыга ул аны ясый. Яңадан ярым. Карагыз, шыннап та белә икән. Менә әйбәт укыган кешенә фәйдә. Шыннап та менә Гайнутдинов Камил әле яңа гына миндә Казан Дәүләт мәдәният институтында бакалавриатны бетергән, менә магистратурада укуны дәвам итә. Камил, менә син укыдың, менә һәр үзең менә бу Апаста Сара Садыкова исемендәге музыка мәктәбендә укытучы булып эшлисең. Менә ничек дип әйтергә инде, минем хәлне аңлыйсыңмы соң син хәзер? Бик каты аңлый башладым хәзер, менә Фәрдүш. Аңлый башладым. Җиңел эшләрдән түгел, әмма дә ләкин бу эш әзрәк кенә түземлек сорый. Әзгенә генә түгел шул. Әзгенә түгел сүздә юк. Ләкин түземлек булырга тиеш, сабырлык кирәк бу эштә. Балалар белән бик каты игътибарлы, аларның белән аралашып, яратып, аларны шушы музыкага җәлеп итеп, уен кылларында уйнарга өйрәтеп, яраттырып укытарга тырышам. Шыннап та менә Камил шин молодец, чөнки ул һаман укый да, укыта да, әле миңа да гел шалтырата, Нәлфәриш тегене ничек, бусы ничек теге советлар сорап. Камил, менә безнең тамашачылар өчен берәр нәрсәне рәхәтләнеп уйнап җибәр әле, пожалуйста. Камил, молодец, бик зур рәхмәт сиңа. Үзегезгә рәхмәт. Чынлап та менә минем үземә менә ничектер теге җан җылысы килә, чөнки менә чынлап та минем укытучылар, менә алар үзенең эшенә дәвам итәләр. Сезгә бик зур рәхмәт, Камил. Үзегезгә рәхмәт, Фәрдүш. Киләчәктә дә сезнең белән шушындый тыгыз элемтәдә торырбыз дип үмитләнәм. Алла бирсә. Алла бирсә, сезнең киңәшләрегез, әйткән сүзләрегез, ярдәмегез белән шулай бергә эшләргә, тагы да күрешергә язсын. Рәхмәт. Апас районы гармунчылары белән таныштыруыбызны алдагы чыгарылышларда дәвам итәрбез. Без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.